Орда районы кызы Чулпан Юсупова һәм Биектау егете Эльнар Сабирҗановны нәрсә берләштерә? ТМТV каналында баручы тәмле көрәш тапшыруы, күркә итеннән тәмле рецептлар һәм кызыклы әңгәмә шимбә иртәнге 11-дә ТМТV каналында тәмле көрәш тапшыруында. Ашларыгыз тәмле булса. 16+. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.